Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында сезнең котлау хатларыннан төзелгән җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм мин кулыма беренче тәбрикләү хатын алам. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре. Сезгә эшегездә зур уңышлар теләп, Теләче районы Югары Кибә Хуҗа авылыннан хат язалар. 19 декабрь көнне кадерле әниебез Мәннанова Әминә Юсуф кызының 60 яшьлек юбилее. Әниебезне кайнар котлыйбыз. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет, шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын була күрсен әниебез. Җир йөзендә безнең өчен иң кадерле кешебез әниебез. Син булганда болытлы көннәр дә кояшлы, салкын бураннар да әкияттәгедәй сихри, чөнки синең карашың дөньяга нур чәчә, күңелеңнән нур бөркелә. Инде без балаларың тормышта үз юлыбызны табып, гаиләләр корып яшәсәк тә, безнең өчен янып, көеп яшисең. Безгә биргән сөюең, шиксез түземлелегең, күңел җылың һәм игътибарың өчен, йортыбыздагы җылылыкны саклавың өчен шиксез рәхмәтлебез. Шушы гомер юлында язмыш сине үзенең авыр хәсрәтләре белән дә сынады. Аяз көнне имәндәй нык үз аякларында йөргән, тормышны яраткан, алып барган, күпләргә үрнәк булырдай әтиебезне инсульт дигән авыру аягыннан йыкты. Әтиебезне яшь балалардай карап, яшәтү өчен барлык көчеңне, игътибарыңны кызганмый, төн йокыларыңны йокламый тәрбияләп соңгы юлга озаттың. Ачы хәсрәт җилләреннән бергәләнеп, шәлпәрәмә килсәң дә, тешеңне кысып түздең. Сабырлык үрнәге күрсәттең. Без синең алда баш иябез. Ходай биргән гомереңдә дөньяның барлык рәхәтләрен күреп, балаларыңның, оныкларыңның, кардәш, туганнарыңның игътибарын, ихтирамын тыеп, мул тормышта яшәвеңне телибез. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең. Төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылың кушып барыбызга яшәр өчен ныклы көч бирдең. Туган көнең котлы булсын, әни. Юбилеең усын күңелле. Балаларың бүген сине котлый. Шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син. Уйландың син гомер юлында. Онытмабыз, әни. Төпле сүзең, зирәк фикерең, рәхмәт сиңа барсы өчендә. Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән терәк булып безнең иңнәргә, балаларың, туганнарың белән талмый ятла гомер үренә. Иң изге теләкләр теләп, улың Зөлфәт, киленең Миләүшә, кызың Зөбәрҗәт, киявең Илшат, оныкларың Зөбәйдә, Нияз, Ислам, Камил, Сөмбелә, кодагыйларыңда кушыла дип тамамлана тәбрикләү хаты. Әлбәттә, без дә сезне чын күңелдән котлыйбыз. Озын гомер, балалар игелеге телибез. Şeşeler bile ağardı dime, uylaman eken korkılıp durunda, kolunda uzgen şeşekler sıman şıyılıdığın eken senin yanına. Şamasa utte gümürlerdi aygırmalı özgəli gürləb yaşisın. Bişik şırları bizge şırladı, üsterdin
өзіні сүйдеген назылады таралыштығы біз түрлі яқларға біз барыбызда рахметлі сиңа Артайым әлі, әңгәй қартайым әлі, сені бітір өзіні, үйрегі шаласа, өтті ғұмырләрді, айғырма әлі, бізге әлі, үрләп яшисің. Dünyada var biten geyler Saklarga girer bizge qalarını Partaymasınlar Məngige alar Əngeyler bizini Qırmışını yemin Артайым әлі, әңгәй артайым әлі, сені бітір өзіні, үйрегі шаласа, өтті ғұмырләрді, айғырма әлі, бізге әлі, үрләп яшисің. Артайым әлі, әңгәй артайым әлі, сені бітір өзіні, үйрегі шаласа, өтті ғұмырләрді, айғырма әлі, бізге әлі, үрләп яшисің. Hürmetli televizor караучылар, biz җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. 19 декабрь көнне Байлар сабасында яшәүче Тимергалиев Фуат Бикмулла улының гомер бәйрәме 55 яшь тулган көне. Кадерлебез Фуат, сине чын күңелебездән олы бәйрәмең, юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа гомернең озынын, сәламәтлекнең ныгын, бәхет, шатлыкның чиксезен телибез. Кадерлебез, син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, яшәү өлгебез. Син гаиләбезнең терәге, минем ышанычлы ярым, тормыш иптәшем, балаларыбызның горурланырлык әтисе, оныгыбызның яраткан бабасы. Киләчәктә дә бер-беребезне аңлап, яратып, авыр чакта бер-беребезгә һәм балаларыбызга терәк булып яшәргә язсын иде безгә. Туганнар һәм дуслар эшендә һәрчак ярдәмчел һәм киң күңелле син. Шуңа да сиңа карата хөрмәтләре чиксез. Һәрбер яңа башлангычларыңда бары тик уңыш кына юлдаш булсын. Барып юлларың якты, йөзләрең һәрвакыт шат булсын. Безне шулай һәрчак куандырып, сау-сәламәт килеш, бәхеттә, шатлыкта, кайгы күрмәй яшәдә яшә әле син. Бу гомерләр искән җилләр кебек. Сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Жан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар, кунак булып җирдә йөрергә. Ходай биргән олы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Кайгы хәсрәт мәңге юл тапмасын. Безнең тату бердәм уяга.
Бар канатлы булып, тигез яшик, бәхет, шатлык татып дөньяда. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын. Үткән чакта гомер юлларын, онытма син авыр минутларда сине аңлар кеше мин барын. Туган көнең, юбилеяң котлы булсын. Син яратып һәм хөрмәт итеп, иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рәзимә, кызың Лилия, бу теләкләргә кызың Алия, киявең Альфред, онығың Булат, Хәдичә һәм Вәсилә апайлар һәм барлык туганнар да кушыла дип тамамлана котлау хаты. Ихлас йөрәктән сезне бәйрәмегез белән котлыйбыз. Озын гомер, һәр эштә уңышлар телибез. Çaplarda kızlar küt bula, lakin hasret gelgen çapta barda yok bula. Senin bilen biz gel birge bolayık, kaygı bir şu şatlıklarını birgelep uzayık. Bu turmuşuma tur birge bulganda, ağırlıklarını birge uzganda. Her bir yolunun da iki yağı var, her bir kuşnun da süygen yarı var. Turmuşuma tur birge bulganda, ağırlıklarını birge uzganda. Her bir yolunun da iki yağı var, her bir kuşnun da süygen yarı var. Bulutlar taralgaç yılmayıp kıyaş bile, kaygı hem şatlık şiratlap yürü. Bәхет бит ул беркемгә дә күренеп бирми. Бу тормышыма тур бергә булганда, авырлыкларны бергә узганда. Һәр бер юлның да ике ягы бар, һәр бер кошның да сөйгән яры бар. Бу тормышыма тур бергә булганда, авырлыкларны бергә узганда. Һәр бер юлның да ике ягы бар, һәр бер кошның да сөйгән яры бар. Бу тормышыма тур бергә булганда, авырлыкларны бергә узганда. Һәр бер юлның да ике ягы бар, һәр бер кошның да сөйгән яры бар. Бу тормышыма тур бергә булганда, авырлыкларны бергә узганда. Һәр бер юлның да ике ягы бар, һәр бер кошның да сөйгән яры бар. Җырлы бүләк тапшыруына килеп ирешкән соңгы котлау хатын укуга күчәбез. Олы Шыңар авылында яшәүче Сабирова Миннесәвия Гайнетдин кызына 80 яшь. Әниебезне олы юбилее белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Кадерле әниебез, юбилеең белән тәбрик итеп, бары бәхет сиңа телибез. Үткән гомер инде шаулап узган, алда булсын тыныч көн дибез. Тыныч көннәр бирсен сиңа Ходай.
Сызламасын аяк, кулларың, балаларың, оныкларың белән матур үтсен гомер юлларың. Рәхмәт әнкәй гомер бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Кадерледән кадерле әниебез, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, имин тормыш, күңел тынычлыгы безгә ныклы терәк булып, озын гомер кичерүеңне телибез. Синдә булган сабырлык, тырышлык, кешелеклелек кебек сыйфатлар һәркемне сокландыра. Киләчәктә дә өебезнең яме, тормышыбызның күрке бул. Саулык, сәламәтлек белән күңел тынычлыгында һәр туасы көнгә куанып һәм яңа өметләр баглап, исән-имин әтиебез Уасыл белән 57 ел янган гаилә учагын суытмыйча, тигезлектә яшәргә язсын. Син безгә җылы кояш кебек кирәк. Гомереңне тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә яшәп үткәр. Безгә эшләгән изгелекләрең үзеңә меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Балалар игелеге, ыныкчыклар куанышы гына күреп яшәргә язсын сиңа кадерле әниебез. Әниебез, син кадерле безгә, бик кадерле, яратабыз, газиз анабыз. Кая гына китеп яшәсәк тә, синең янга очып кайтабыз. Синсез әни дөнья ямьле булмас. Син булганга яшәү күңелле. Сине күрсәк гүя кояш балкый, якты нурга күмеп күңелне. Туган көнең синең кадерле без. 8 дистә җирдә яшисең. Уллар, кызлар җиргә тудырганга, язгы гөлдәй һаман яшнисең. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа. Нык тазалык, озын гомерләр, бу дөньяда бары син булганга, күтәренке безнең күңелләр. 100гә кадәр яше әле әней, 100дән соң да типсен йөрәгең, балаларың, килен, кияүләрең, оныкларың, оныкчыкларың белән үтсен синең алгы көннәрең. Иң изге теләкләр белән әтиебез Уасыл, улларың, кызларың, кияүләрең, киленнәрең, 17 оныгың, 9 оныкчыгың диелгән. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясының иҗат төркеме дә сезне котлый, иң изге теләкләрне юллыйбыз. Appak şeşlerini tarab ürgen şaqta, uylısındır ənkəy bizning haqda. Tüdəb gözlərini bizning qaytır yolga, kütəsindir indi hər bir yolda. İşig aldın senin yeşil küləm, biz bulmağa şüzgən merhametli sinin, izgi saf күңелің, uzak yaşan gay şadlık bilen. Izgi tileklerini eytib barıp ızığa, saklanıgız dilin yalgışlardan. Bizer gümürlerini aklık bulsun canda, zorlanmağız bir de yazmışlardan. İşig aldın senin yeşil külem, biz bulmağa şüzgen bepke ulen. Merhametli senin, izgi saf күңелің, uzak yaşan gay şadlık bilen.
Эскә алган чакта йөрәгемдә яшәр көчем арта. Гомер күзләремне узган чагымда да кабатларым миндә балаларга. Ишек алдың синең яшел көләм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәте синең изге саф күңелең, узак яшәмгә шатлык белән. Ишек алдың синең яшел көләм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәте синең изге саф күңелең, узак яшәмгә шатлык белән. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең тапшырулары бүгенгә тамам. Якынашып килүче яңа ел бәйрәме тәнебезгә саулык, йортларыбызга бәхет, күңелләребезгә шатлык алып килсен. Ямьле кичләр телибез сезгә. Исән-имин булыгыз.